Бабай дип татылар. Әйтегез әле, менә үзегезне республика бабай итеп тою дип әйтик. Ул нинди хисләр уята? Һәм менә бу сезгә бабай дип эндәшү кайчан башланды ул? Шу даирәдә дип әйтик, җитәкчелек даирәсендә. Дөресен әйткәндә, мин аны көтмәгән идем. Көтмәүнең сәбәбе шундадыр дип уйлыйм. Менә хәзер уйлыйм инде. Гомер тиз уза. Озак еллар эшләгәчтен, менә бер-береңә шулай өйрәнешеп китәсең, бер-береңне дөресен әйткәндә инде аңлап та бетерәсең. Һаман эшләргә, яшәргә кирәк, эшләргә кирәк, тагын да яхшырак бит. Кешеләр белән шулай озак еллар эшли башлагачтын, күрәсең, шундый мөгамәләләр урнаша, кешеләрнең бабай дип әйтә башлавы, ул инде бәлкем мин яшерәк булсам, хәзерге вакытка, бу сорау хәзерге вакытка туры китереп соралган булса, дөресен әйткәндә бик танышканда да кабул ителер иде. Аны бит әле иртәрәк тә башладылар. Шулаймы? Иртәрәк тә менә бабай дип ул зур хөрмәт дип әйтер идем мин. Инде сез бит әле бабай гына түгел, әле грант бабай да икән. Менә грант сүзе инде ул инглизчәдән тәрҗемә итсәк, зур дигәнне аңлата. Зур грант бабай, бу исемне кем уйлап тапты сезгә? Кемнәр шулай дип эндәшә? Мин аңа башта үзем дә аптырап калган идем. Әйтәбез бит кайчан дожил. Барып җиттек. Килеп терәлдек. Аңа да карамастан, моны Камиләнең зур малае. Онок. Аныктың баласы булды. Акыллыны үзе. Әле мин аны уйлап куйдым, әйтәм, бу низәле шулай тирән уйлап әйткәндер инде моны дип, үзем уйлап куйдым әле. Шулай дип әйтеп, уланы бит әле әйтеп кенә куймады, үзенең дәрәҗәсендә күтәреп җибәргән кебек булды. Менә шундый формада әйтәм, низәле шулай ук ни тирән уйлап әйткән инде бу. Ансы бәлкем алай ук та түгелдер. Ул турыда да уйлап куйдым. Ondan sonra şuraya kırıp gitti. Ran babay, значит, zor babay.